Сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге татар җырларын башкаручылар конкурсы лауреаты, Фәридә Кудашева исемендәге Дуслык моңы фестиваленең гран-при иясе, Башкортстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Илшат Сибагатуллин. Хайырлы кич, хөрмәтле тамашачылар, сезгә тугандаш Башкортстан халкыннан зур сәлам. Мин инде бераз дулкынландыргыч та, шул ук вакытта шатлыклы минутлар да кичерәм, чөнки бәләкәйдән мәшһүр композиторыбыз Сарапа Садыкованың моңында тәрбияләнеп үстем. Менә инде бүген килеп шушы залда Әлфия апаның иҗадына багышланган концертта катнашу үзе бер шатлыклы, истәлекле вакыйга дип саныйм. Моның өчен инде әлбәттә Сарапаның кызы Әлфия апага зур рәхмәтләремне җиткерәм. Аңа кырыштай ныклы сәламәтлек, ак бәхетләр телим. Ул әле дә менә шулай әнисенең талантын, аның битмәс төкәнмәс хазинасын өстендә эшләп, шушылай концертлар оештырып, хатта китапларда чыгара. Менә әле кичә генә аның бик матур Сарапаның иҗаты турында бик матур китабы да чыккан, бик шатланып, миңа бүләк итте, бик шатланып кабул иттем. Инде хәзер Әлфия апа сезгә Башкортстаннан бәләкәй генә күчтәнәш, шуны рөхсәт итеп алыгыз.